Алдагы сыман котлау хатлар алгач, мин сокланып куанам да, горурланып та куям милләтебез халкы өчен. Чөнки тарих булырлык гомер узган мөхтәрәм якташларыбыз, алар бүгенге көндә милләтебез бизәге. Шушындый абруйлы якташыбыз зур Ширкли авылында да яши. Ул да булса, Айбулатова Хәсәнә Имади кызына бүген 12 декабрь көнне 91 яшь тула. Ошбу улы гомер тантанасы белән чын күңелдән аны улы Арыслан, килене Нәзирә, аныклары Әлфия, Илдус, Дания, Рамил, Нурия, Усман, Мәрьям, Усман, анакчалары Усман, Мәдинә, Мәрьям, Үмәр, Диния, Камил, Али һәм Алия котлап, йөрәк түрләреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1929 елның 12 декабрендә Пенза өлкәсе Кузнецк районы Кече Труев авылында дөньяга аваз сала. Яшьлек еллары аңлавыгыз буенча артык җиңел вакытка эләкми. Бала чактан ук җиң сызганып эшләргә өйрәнгән бала гомерен намуслы хезмәттә үткәрде. 1953 елны яраткан тормыш иптәше, кадерле әтиебез, бабабыз Зыяддин Ибрагим улын очратып, ул киявгә чыга. Татулыкта һәм мәхәббәттә 5 улларын, 2 кызларын тәрбияләп үстерәләр. Кызганычка каршы әбиебезгә югалтулар татырга да гомер барышында туры килә. 1992 елда әтиебез, бабабыз вафат була. Иң олы кайгысы ул 2 татлы баласы, улларын җирләве булды. Бүгенге көндә әнкәебез бихисап кайгылар кичереп, сабырлык кылып, бала аныклары янәшәсендә матур картлык кичерә. Газиз әнкәебез, дип язалар улыгыз Арслан һәм киленегез Нәзирә. Газизыбыз, менә синең матур туган көнең җитте. Теләкләр сиңа әлбәттә төшенкелеккә бирелмичә, исәнлектә, саулыкта, безнең казанышларга, шатлыкларга сөенеп матур гомер ит. Бел, без сине бик нык яратабыз һәм бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт укыйбыз. Раббым сиңа озын, гыйбадәтле, саулыклы гомерләр кылсын. Күзләреңдә синең яшьләр һаман. Бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде шатлыкка күмәйек бүгенге бәйрәмең көнеңне. Синдәй гүзәл әниләр бик сирәк туалардыр безнең дөньяга. Өләшәсең бар йөрәк җылыңны, бала, анык, һәрбер туганга. Югалтулар кичерүе сындырмасын, шатлыклар җитәрлек булсыннар. Бүген шау-гөр килеп өебезгә бар туган, дусларың тулсыннар. Рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр, син лайык иң матур сүзләргә. 1000 яшә әнкәем, бары шатлык белән, өләшеп тик бәхет безләргә. Иң ягымлы, иң назлы, иң кадерле әбекәебез, дип дәвам итә хатны Нурия аныгыз. Без 4 кыз аныгың сиңа бүген аерым рәхмәтләребезне укысыбыз килә. Без әле дә бик яшь синең безнең белән бала чакта уйнаганыңны искә алабыз. Хәтерлисеңме? Туй күлмәге җырын яратып җырлый идек. Без һәр чак синең безгә кунакка килгәнеңне көтеп тора идек. Хәзер син безнең балаларны шулай яратып, алар белән уйныйсың. Синең сыман әби бер кайда да юк, без беләбез. Һәм үзебезгә үзебез дигәндәй көнләшеп яшибез. Газизыбыз, иң тәмле ашлар син пешергән ашлар. Иң матур әкиятләр син укыганнары. Иң моңлы җырлар да ул син җырлаганы булды. Син иң назлысы, иң якыны, иң сөекле әбекәебез. Раббым, гомерләрең тагы да озын булсын. Саулыктан, иман байлыгыннан аерылмыйча алдада яшә. Без сине бик нык яратабыз. Әбикайга бүген тула, шөкер, 91 яше. Ул безнең кадерле кеше, иң якын сердәше. Ак яулыгын бәйләп куеп, ак ыекларын кия. Аппак күңеле балаларга аппак бәхетләр бирә. Котлы булсын газизыбыз, матур гомер бәйрәмең. Кабул итеп ал син бездән матур теләк бәйләме. Хөрмәтле Хәсәнә Имадиевна, олы туган көнегез мубарак булсын. Алдагы җырны бала аныкларыгыздан бүләк итеп кабул итегез. Авылдагы әбигә
каршыларсыңмы? Әбием бәгърем хәлең ничек, мине сагынасыңмы? Узакламый җәйләр җитә, кайтам каршыларсыңмы? Бигрәк узак үтә кыш, көткән чакта җәйләрне, төшләремдә эчәм гөл, җиләк салган чәйләрне. Әбием бәгърем хәлең ничек, мине сагынасыңмы? Узакламый җәйләр җитә, кайтам каршыларсыңмы? Шикләвек җыеп җибәргән идең, әйбәт итеп укырга файдасы тияр дидең. Әбием бәгърем хәлең ничек, мине сагынасыңмы? Узакламый җәйләр җитә, кайтам каршыларсыңмы? Әбием бәгърем хәлең ничек, мине сагынасыңмы? Узакламый җәйләр җитә, кайтам каршыларсыңмы? Рәхмәт әби, онытмам игелегеңне мәңге, Ходай биреп күрешергә насыйплар булсын инде. Әбием бәгърем хәлең ничек, мине сагынасыңмы? Узакламый җәйләр җитә, кайтам каршыларсыңмы? Әбием бәгърем хәлең ничек, мине сагынасыңмы? Узакламый җәйләр җитә, кайтам каршыларсыңмы? Кайтам каршыларсыңмы?